Альмира ханым, сіз Иван шәйне бакчагызда гына жыясызмы, әллә урманнарга да чыгып жыясызмы, болыннарга да? Иван шәйне орлыгын алып кайтып, менә мин шушылай иттереп утырттым. Ул минем күбәйсен дип уйлыйм инде. Мин Иван шәйне болынлыкка да чыгып җыям. Бакчадагысын да калдырмыйм. 15 июньнән соң Иван шәйнең өлгере, Иван шәйнең җыяр вакыты җитә. Менә ул чәчәк ата башлаган, ә бу төшендә әле аты бетмәгән. Мамык очырмаган. Менә шул вакытта җыярга кирәк Иван шәйне. Аның яфраклары бик итләш. Менә шул вакытта бик итләш. Менә шушылай итеп, аның җыюның сыры менә шушылай иттереп, бик тиз җыела ул. Менә шушылай итеп тотасың да, менә шушылай иттереп Сыдырып төшерәсең. Сыдырып кына төшерәсең. Таяклы үсемлек ул бит. Әйе, менә ул таяклы үсемлек. Менә Иван шәй бит инде безнең әмә. Менә шушылай итеп тотабыз да, Әйе, менә шушылай иттереп һәм сыдырып кына төшерәбез Иван шәйне. бушап кала. Әйе, Иван шәй бушап кала. Күп кенә хуҗабикәләрне Иван шәйне әзерләү процессы кызыксындыра. Сез ничек әзерлисез кара шәйне һәм ничек әзерлисез яшел шәйне? Әйе. Менә мин шушылай итеп җыеп кайтам. Болынлыктан барып та җыеп кайтам. Үземнең менә бу бакчадагы яфракларында җыям бит инде. Мин моны җыеп кайтам да материалга, простынага таратам. Таратып җәям дә, и мин аны җилләндерәм. Ул Сез урамда саклыйсызмы, әллә өйдәме? Юк, өйдә караңгыда саклыйм мин аны. Ул минем җилләнә бераз гына, дымы бетә дигән сүз бит инде. 2-3 сәгать инде аңарга. 2-3 сәгать менә шулай итеп җилләндерәм дә, шуннан соң мин аны алам да Иван шәйне эре тишекле сеткасыннан мясорубкадан чыгарам. Бу минем кара шәй әзерлим мин хәзер. Кара шәйем минем чыгарам да, мин аны ферментация уздырырга куям. 12 сәгать ферментация узарга тиеш. Мин менә шул чыгарган массаны пакетларга аерып тутырам да. Пакетларны аерып тутырам да, һавасын чыгарып, бәйләп куеп, җылыга, караңгы урынга ферментациягә куям. 12 сәгать ферментация узганнан соң, мин аны ачып иснәп карыйм, аннан җиләк исләре килергә тиеш. Шул вакытта ул уже ферментацияны узган дигән аңлата. Мин шуннан соң алам да, таратып, пищевая бумагага таратып, духовкаларда, мичтә киптерергә була, сушилкаларда киптерергә була. Менә бу минем кара шәй. Менә ул шушылай була. Әгәр дә инде яшел шәй ясыйсыгыз килсә, ферментация узарга тиеш түгел. Мин аны алам да, яфракларын менә булай иттереп төрәм дә яфракларын, киптерәм генә. Ул менә яшел шәй була. Иван шәй нәрсәләрдән файдалы? Иван шәй бик файдалы. Анда С витамины бик күп. Ул тонизирующий. Ул шлакларны чыгара, организмны шлакларны чыгара. Менә хәзерге вакытта ангиналар вакытында противовирусный дип әйтәләр аны. Ангина вакытында бик әйбәт эшәргә бик әйбәт файдасы бик зур инде дип әйтәләр инде аны. Менә кешенең югары давление кешеләр, югары басымлы кешеләр булса, югары давлениелы кешеләр булса, ул давлениены төшерә. Шулай иратлар өчен дә файдалы Иратлар өчен дә бик файдалы. Файдасын бик күрәбез. Сез Иван шәйне гел эчеп торасызмы, әллә вакыты белән генәме? Мин Иван шәйнең зарарын тоймыйм. Без аның зарарын тоймыйбыз, без бөтен семьябыз белән гел эчеп торабыз. Кызыклы әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Нинди теләкләр әйтергез әңгәмә ахырында? Хәзер табигатьнең иң матур чагы җир анабызның байлыгы. Өйдә ятмагыз, табигатькә чыгыгыз, табигать белән бергә ярдәмләшеп яшәргә кирәк. Табигатьне сакларга кирәк. Хәзерге вакытларда менә шулай итеп Иван шәйләр җыеп, җиләкләр җыеп, витаминнар, никадәр витамин әзерләргә була. Табигатьне яратырга кирәк. Җир анабыз безнең бик мәрхәмәтле, нинди генә байлыгы юк җир анабызның.